Июнь айы студентлар үшін имтихан беру диплом яклау белән аеруча җаваплы. Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтының татар актерлык курсында укучы студентларның да Камал театрында диплом спектакльләр күрсәтелде. Алар башкаруында беренче театр спектаклен хәбәрчебез Алия Галиуллина карап, 5 билгесен куеп кайтты. Театр ул серле дөнья, анда иҗат итүче актерлар, режиссерлар, чын шәхесләр. Артист булу һөнәренә юл салучы укытучылар киң күңелле, олы йөрәкле иҗат әһелләре. Профессиональ артистлар булсыннар. Чөнки бүгенге көндә дилетантизм хөкем сөрә. 4 ел укыганнан соң алар нинди дә булса сталык аларга истәлгәндер дип уйлыйм. Шуңа күрә аларның киләчәктә иҗаттагы тормышларында минемчә шулай берләрне кулланырга насыйп булсын. Менә минем теләгем шул гына. Диплом спектакленең комиссия рәисе Уфа дәүләт сәнгать академиясенең актерлык осталыгы һәм режиссура кафедрасы мөдире Таңчулпан Бабичева чыгарылыш курс студентларына үзенең хәер фатихасын бирде. Меня связывает давняя дружба с актерами Камаловского театра. Галиәскәр Камал театры актерлары белән мине күптәнге дуслык бәйли. Бу килүемдә очраклы гына түгел. Чыгарылыш курс студентларының экзамен комиссиясе рәисе буларак чакырылдым. Быел бик сәләтле артистлар укуын тәмамлый. Мин аларның танылган артист буласына ышанам. Бу бик бәхетле курс, чөнки 4 ел элек аларны күренекле режиссер Фәрит Бикшәнтаев үз группасына сайлап ала. Мин аларның чыгышы белән бик сокландым. Алга таба да уңышлар телим. Хәзер инде алар студент түгел, ә чын профессиональ актерлар. Вәли ролен уйнаучы Зөфәр Нурдинов героем белән үз холкым охшаш, тормышта да үз-үзеңне нәк Вәли сыман тотырга туры килә ди. Лафифа дисәң дә инде, Лафифа. Минем барыбер хәзер балик туры килмәде, һәр туры килә инде, чөнки минем семьям булгач, инде 2 балам да булгач, мин анда барыбер күбрәк аның өлеше хатын белән. Барыбер хатын белән булгач, аңлыйсың инде ниндирәк ситуациясе икән. Абылай минемчә туры килә. Актерлык осталыгы буенча актер, режиссер Рамил Гараев, сәхнә теле буенча Татарстанның атказанган артисты, педагог һәм нәфис сүз остасы Инсаф Абдулла әзерли. Укытучылар һәм студентларның уртак иҗат җимешенә әти-әниләрдә килгән тамашачы да югары бәя бирде. Biz аны ниндидер гротескный манерда күрсәтергә тырыштык. Яңа сулыш бирдек ул пьесага. Әзрәк куркуда булды инде, өлкәннәр ничек кабул итер дип, чөнки алар теге киносында карадылар, Биби ролендә беләләр. Спектакльнең үзенчәлеге шунда. Биби чит илдән килүче буларак инглиз акценты белән сөйләшә. Гомумән бүгенге көнгә яраклаштырып заманча сулыш алган спектакль бу. Алия Галиуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.